Килмешәк. Сабый чакта укытканда мине хәлфә, рәхмәт аңа өйрәтте бер яхшы нәрсә. Сүбханалла дип әйтү тиеш диде, бермән яңа гына туган айны күрсә. Шул заманнан бирле айның туганына һәм дә алтын көпчәк кебек булып тулганына карап, кайчан күңлем хәйран кала. Диям шунда: Сүбханалла, Сүбханалла. Бу әйтүем хәйр минем гадәт кенә, бу бер дини булган әдәп кенә, бер вакытым бар укыйм моны чын күңлемнән. Хәлфәм, яусын сиңа һаман рәхмәт кенә. Менә нәрсә, бәгъзән күрәм сөйгәнемне, көннәр төннәр гыйшкы белән көйгәнемне, шул вакытта минем телем тотлыгадыр. Эшкә кушам тагын шул ук белгәнемне. Тулган айга охшаш йөзе, башы аның, яңа туган айга охшаш кашы аның. Аңа карап торып кайчан күңлем хәйран кала. Укыйм чынлап: Сүбханалла, Сүбханалла. Әгәр күрсә шул матурны Гайнетдиннәр, гади генә Кутбетдиннәр, Шәмсетдиннәр, Сүбханалла дию каяларга соң? Укымаганалар, бер нәрсә белмиләр. Әгәр хәлфәм, мин дә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем шулар кеби мин гыйрфансыз. Әй, бигрәк матур икән чукынган кыз.